Міне, қазір мен сізге бір қызық әйбір көрсетемін. Қазір көп ұшырақта өз белгілену деген әйбірні тілге алғанда идентификация деп идентичностьны көп ұшырақта шулық секундта бәхәс туа. Ол нәрсе һәм нешеге шлей. Әйме, демек, міне, мәселен, сенің отаң білен анаң татар болса, сен татар болырға тиіш. Логично? Нелогично совершенно. Вообще ни разу ни в одном глазу. Өз белгілену деген әйбір, идентичность деген әйбір, ол сен өзіңнің нешек хис етесің екен деген әйбір. Әгер де сен эльф екен, ну вот ничто тебя уже никогда не изменит. Ты эльф. Во всех смыслах этого слова. Шулай нәрсе деп айтсақ та, әгер де сен өзіңнің рус хис етесің екен, демек сен рус. Һәм кімде нәрсе деп айтады, тәбриз келсе яныңа, йоу алай түгіл, олай ярам екен, можно тәбризді посылать. Міне қазір қарағыз, міне бұл РСФСРда, демек енді бұл Совет дәулет шырында бірінші подворный переписінің карточкасы. Әйме, бұл почти раритет. Міне қарағыз, міне РСФСР деген, әйме, перепись 20-го года деген, киттек онда губерния Уфимская, уезд Мензеленский, волость Сухаревская, селение Красная Катка, общество Красная Катка деген небір. Көп ұшырақта Рус империясы шырындағы, Российский империя шырындағы перепистарын демек олар бұл в основном бір түрлі болған еді ол. Ревизская сказка деп аталған, ол ревизиялар түзілген. Ол вақытта дәулет кішінің миллетін өзі белгілеген. Демек, сенен сұрамағандар, сенің кім екеніңні. Неше қиягазда yazылған, сіздің ауылының кім екеніңіз. Сен де шындай кіші болғансың. Енді көп ұшырақта ол болғандар. Ясашный татарин, мәселен, служилый татарин, һәм башқалар. Ну, айрым проблема. 1897 жылда болған бірінші перепись. Ол міне дұрыстенде перепись. Шошындай оқ почти бланклар болған. Онда милет деген бір бәлекегіне не болған. Шулай сұрау. Әмі дәлекен, онда көп ұшырақта да түгіл, ғұммен не тарафынан, переписчиклар тарафынан, шулық міне татар деген сөзі yazылған. Шулай демек бұл перепистада дәулет кішінің миллетін өзі белгілеген. Енді міне соңырақ, мәселен, Рус империясы таралғаш, переписларда міне Ильяс әфәндім дұрыс айтты, міне 1920 жылдан 28 жылға қадар әлі относительно демократия болған біздің елде, қоштарнақлар ішінде. Һәм енді кіші өзі белгілей алған. Һәм міне шуңа көре, бұл мәселен переписларны үйрену бек қызық айбір хақ біздің үшін, міне өзі біздің кім екені бізді білір үшін, көп кішіге керек бітейді. Міне мен бабам кім болған, шо жерені үйренірге керек, тігілі айтерге керек, бұл айтерге керек. Оласың переписіне қарайсың, өзіңнің туған бабаң кім болып жазылған екен шо заманда. Следующий слайд, please. Бұл шулық ауыл, һәм міне фамилия есімдер, Ғубайдуллин Мұхаммед Ғариф есімлі, мұның миллеті өзі жазған бұл татар. Мұның, значит, бұл яғында қатын қыздар саналған, бұл яғында ирлер, бұл конкрет ғайледе. Бұл яқта мал. Әймір, әгер де кім қазіргі Башқұртстаннан барасыз Уфаға, сұрайсыз, көрсетелер өз ауылдығызына. Следующий слайд. Ол өзін мұсылман деп есеткен. В одно и то же время 1920 жылда бір ауылда ауыл ұрталай бүліген, абсолютно, почти полностью. 145 дворов против 150 дворов. 145 мусульман, 150 татар. Магия. Yok переписчиклар. Ну, я предвидел этот вопрос, я тебе сейчас покажу бір қызға. Ильдар абайның почеркін ашамаған. Yok, дұрыс. Бұл менен қарт бабамның бір туған інісі. Ахунжанов Сабит. Ол өзін мұсылман деп есеткен. Следующий слайд, пожалуйста. Мне бұл менен қарт бабам. Сабитов Шафик. Мен Шафиков, потому что менен бабай болған Шафик. Ол тоже мусульман. А вот, смотрите, следующий слайд. Верни обратно. Урас. Ибрахимов Исхак. Урас. Шушу бір ауылда көрші ұрамда ешеген татар кішісі, шуның енешегіне қаршысында тұрған татар кішісі, әтігі түбенішті Ибрахимов Исхак ұрыс болып езілген.
Вот господин Бустанов. Видите, какая интересная штука получается? Келесін тағын бірсін. Не? Тағын бір русский. Закаров, Закария болған едімнің бабасы. Хафиз, русский. Пожалуйста. Бұл нәрсе екенін мұны аңлатып болмай. Міне 20-ші жылда мен бұл кішілердің тұқымын білем дегенде, бұлай сөйлескенім бар. Олар мұңа ашық қоя алмадылар. Әмі де ләкин бұл факт. Міне бір ауылда 3 түрлі миллет кіші ешеген. Барысы да татар кішісі болып қазіргі біздің заманда қарағанда. Мұндан туа бір зор ғына сұрау. Нешлеп олай болған соң ол. Хам татар миллеті жәмғият боларақ қашан формулашқан. Әгер де 20-ші жылда әлі шушы миллет ішінде түгел өз-өзін білгілеу процесі әлі формулашып бітмеген болса. Хамне ғумумен Уфа губерниясы бойынша бұл материаллар аларасян, анда шулық процесс. Демек, саналған ғайлелерінің яртысы, олар мұсылмандар. Яртысы енді өзін татар, демек башқарт, һәм башқалар деп yazады. Следующий слайд. Міне, мұның әзгіне бұл қызық рәсімнің тарихын сөйлерге керек. Бұл Яшын журналының 1911 жылдағы шыққан бір карикатурасы. Менімше, міне бұл карикатура шушы міне сұрауға өз білігілеу процесі нәрседен тұрған, һәм нендей фактылар білен бейлі екені әзгіне оша. Міне үсте yazылған бір ауылда 2 түрлі Рамазан башы деген. Демек, бір мәхәлләдә Рамазан башы 20-сі болған, екінші мәхәлләдә 21 болған. Шушы міне позициядан қараса, міне алдан көрсетілген материалларға, мұнда бір бик қызық вывод, нәтиже ойға келеді. Демек, қайсы мәхәлләдә имамнар вә ғүлеме нендей позицияда тұрған, өзін татар хис еткенме, әлі мұсылман етіп хис етмеме, аның мәхәлләсі демек ғауам халық. Ол да өзін шулай тұрып хис еткендір деп ойлысы келе. Чүнки ғади ғына бір аңлайыш ұшыңа бұны аңлату тап болмай. Менімше, мен әлі ешкіші, бәлкім ұлырақ болғаш, мен сізге айттырман, түптірген неше болған екен. Бұлырға мүмкін. Давам етеміз. Мне, демек, бұл енді қазір шығып кетеміз әзігіне верификация процесіне. Побольше немножечко. Зұрайты бола ма? Мен сөйлей тұрам. Әгер де өзіңні белгілеу процесі әлі формулашып бітмесе, демек, еменде миллетте жоқ. Шулай бола бітін? Где миллет-то получается? Где нация-то? Где национальность? Раз все живут в одном месте, говорят на одном языке, но почему-то считают себя разными людьми. Так или не так? Тоже неправда, мен сізні алдайым. Ғұмымен біздің бабаларымызға қайтқанда, алар өзлерін аңлағаннар Дар әл-исламның бір үліші иттіріп. Мен бұл уақытта Илшат әфәнді білен бекте ризамын. Олар үшін бұл уақытта, бұл моментта принципиал әйбір болған біреу гіне. Ол сенің құрдыйыңның, қардашыңның, туғаныңның, көршіңнің тышқы қияфәті. Әгер де сен менің түслі кейінесің екен, менің түслі сөйлешесің екен, прическаң да менің түслікі болса, демек сен біздің кіші. Демек сен мұсылман. Демек сен не бұл дүнияның, біздің дүнияның үліші. Бұл менің фикір түгіл, бұл фикірні бірінші тапыр дұрысын еткенде қатырлауымша Алан Франк айткен. Хамыл бұлай деп өйті. Міне верификация процесі, демек өз-өзінің түгіл бір-біріңні танау. Бір-біріңні үзету процесі, ол бірінші үшірақта қияфетке тоянған. Демек, міне қайырмында біз әзгіне қарасақ, түрлі yoqlarga biz ko'pgina portretlar ko'ramiz, deymi?
Менә мәсәлән бу якта Гаяз Исхакый бар анда. Аның янында Садри Максуди бар. Әйме? Менә шушы позициядан караганда һәм менә бу рәсем белән чагыштырганда мәсәлән буларны кем мөселман түгел? Дөрес, булар мөселман түгел. Һәм дә булай итеп карасаң, бу киң проблемага монда килеп чыга бер зур гына нонсенс дип әйтергә. Чөнки менә мәсәлән Иттифак аль-Муслимин партиясын карасак, күп очракта татарларны анда менә шушындый кешеләр, татарлар бу мондый кешеләрне вәкаләт итеп сайлаганнан. Димәк, алар тарыштан кигәннәр, пинжәк кигәннәр, аларның сакаллары гадәттәнчә юк, һәм мондый гына тырпаеп тора торган урысча мыйклары. Әгәр дә бездә шушындый депутат сайланган булса, бу депутат чынлап та безнең вәкил була аламы? Ул безнең төсле киенми, ул безнең төсле ашамый, ул безнең төсле эчми, ул безнең белән яшәми. Ул безнең кеше түгел. Кире кайттык. Менә шушы обывательская рефлексия, аны гомумән мисконцепция дип тә әйтеп була бер яктан. Димәк, бу бик конкрет бер яктан, икенче яктан гадәттәгечә дөрес булмаган, менә шундый бер халыктан килгән аңлаеш дип әйтергә була. Менә шушы рәсемдә, бу инде тагын ниләр юмористик проза буларак, монда ни күрсәтелә инде. Менә шушы әһл ислам дигәндә мөселманларның ике субидентичности içinde дип әйтергә кирәк инде. Шушы бер зур идентичность içinde. Менә язылган муллаларның хакы гөләмәнең муенындадыр. Димәк, инде аңлыйсыз инде нәрсә дигән сүз. По-русски скажу, то есть право имамов на шее у обычного народа дигән сүз. И менә монда безгә күрсәтәләр ике подвид мөселманнар дип әйтергә кирәк. Ул вакытта безнең бабаларыбыз арасында торган. Беренчесе ул гөләмә. Димәк, ученый була инде бу, татарча, урысча әйткәндә, һәм гади халык. Менә әгәр дә кешенең кыяфәте шушы ике образга, ике архетипка килешмәсә, бу кеше безнең арадан булмый. Пинжәкле кеше безнең тарафтар була алмый. Безнеңчә сөйләшсә дә. Мәсәлән, соңгырак аз гына анда бер процесс була, бер кызык. Алкиннар нигә чыга башлаган шул политический аренага, алардан халык дөресен әйткәндә ачык көлә башлый. Чөнки алар татарча укый да яза да белмәгәннәр. Димәк, гарәп графикасы белән. Һәм инде алар нигә чыга башлаган шул политикага дип әйтергә, менә булай әйтәбез, фәлән, төгән, мөселманнар туда-суда дип. Алардан кеше көлгән. Ничек инде син мөселман була аласың, әгәр дә син менә үзеңнең гәҗитеңне, мөселман гәҗитен укый алмыйсың? Бер проблема. Следующий слайд. Менә бу иптәш, сез аны беләсездер. Кем бу? Әйдәгез конкурс оештырабыз. Кем бу музейга килгәне бар? Әнә тегендә бар аның рәсеме. Бу Мөхәммәдияр Султанов. Рус империя чорының соңгысы түгел, предпоследний мөфти. Аны күп вакытта яратмыйлар, сүгәләр һәм дә кимсетәләр. Минемчә, бу бик тә дөрес түгел, чөнки бу үз заманы өчен бик алдынгы фигура җөртүче кеше. Менә шушы верификация системасының бер өлеше ул тел өлеше. Әйме, һәм шушыга кайтканда булай дип әйтергә кирәк. Үз заманы өчен һәр субидентичность менә безнең регионда аның үз теле булган. Һәм Мөхәммәдияр Султанов әллә үзе түгел, бу проблеманы беренчеләрдән булып күреп, аңа шишу табарга тырышкан. Һәм үзенчәлекле булган инде ул шишуны, әмма дә ләкин ул Министерство внутренних делның әмеренә буйсынып дип әйтергә, таянып, фәтва чыгартган 1898 елда. Һәм ул булай дип әйткән: әгәр дә сез безнең имамнар икәнсез ди, әгәр дә сез безнең гөләмә икәнсез ди, сез ди хутбәләрне, вәгазьләрне
халық тілінде, ғавам тілінде сөйлешірге тиішсіз дей. Ойына 2 мәртебе болса дағын, һәм зур бейремлерде обязательно. Анашыламы? Демек, мында біздің үшін бір зур проблем була. Ғадәттә біздің элек имамнарыбыз хутбәләрне гарәпчә әйткән. Аларның дөресен әйткәндә хәзер дә гарәпчә әйтәләр. Аларны айыралар. Просто хутбә гыйбадәт өлеше итеп күрсәтәләр. Ә вәгазьне тәскир. Менә ниләр хәзер арабистлар матур иттереп әйтерләр ничек матур иттереп әйтсәң. Демәк, бер өлеше аның намазга тиң фарз әйбер дип хис ителә, ә икенчесе лекция буларак кабул ителә. Һәм менә Мөхәммәдияр Султанов ул шушыны раслап һәм фетва буларак чыгара. Әмма дә ләкин монда була кайтып тагын ике мәхәллә рәсеменә кайтырга була. Мөфтиятның фетваларын күп очракта гади мәхәлләләр, гади имамнар вообще бер ничек тә санамаган. Ул чөнки, шундый менә тагын Илшат әфәнде белән мин бик ризалашам. 1552 елдан соң җәмгыять булмый, була җәмәгатьләр генә һәм шушы менә җәмгыяти дип әйтергә кирәк. Специфика үз билгеләнүнең бер өлеше ул күп очракта саклана булган. Демәк, әгәр дә безнең имам, безнең гөләмә аңа каршы фәтва чыгарса, без аңа буйсынабыз да һәм шушы мәзһәб дип әйтеп булмый инде, менә шушы правовой лакунда яши торабыз, мөфтине бурып бирәбез. Следующий слайд. Менә шушы фәтвәнең кызык нәтиҗәләре булган. Чөнки 1905 елда Рус революциясеннән соң, беренче Рус революциясеннән соң күп кенә очракта мөселманнар бик хитри халык буларак үзләренә шактый гына ничек дип әйтим инде, уңайлыклар талап алганнар инде. Менә монда берсе китап буларак чыгарган, бу Шура журналының бер өлешен басып чыгарганнар, ансын соңрак туры. Монысы Нур гәзитәсенең ниченче саны? 4-нче саны. Нур гәзитәсе 1905 елда басылып чыгыла, Санкт-Петербург шәһәрендә Ахун һәм Мухтасиб тарафыннан, Гатаулла Баязитов тарафыннан. Һәм шушы 4-нче номерда ул халыктан, укучылардан, гәзит алучылардан сорый. Нә телдә язамыз? Демәк, нинди телдә язабыз? Нинди телдә сезгә гадирәк була уку һәм аңлау безнең газетабызны. Ул шактый гына зур проблема була, бер 15 номерга тарала була, аннан соң, демәк, Гатаулла сорау биргәч, аңа соңгы 4-нче битендә килә җаваплар. Менә булай бетрәк, булай төгәлрәк һәм башкалар. Инде сайлыйлар ике тел арасында гарәп теле һәм татар телеме ничек? Юк, гөләмә теле ул иске татар теле дип әйтәләр. Демәк, гадирәк тел. Гадирәк теле. Әмма дә ләкин ул вакытта инде менә 1882 елдан тәрҗемән гәзитәсе басылып килә. Һәм шушы 20 ел дәвамында аның үзенең телене барлыкка килә һәм менә вариативность татарского языка, по-русски говоря, она увеличивается за счет того, что появляется 3 допустимых нормы. Первая норма атала обычно менә иске татар теле дип, икенчесе язык газеты тәрҗемән дип әйтәләр аны. Демәк, ул инде дөресен әйткәндә, ул төрек теле белән Кырым теле белән Казан телен берләштереп, шунда имеш шундый. И өченчесе оппозиция двум предыдущим ул гавами тел. Демәк, менә хәзерге казанско-татарский говор дип әйтәләр. Менә шушыларны алар бер-берсен, дөресен әйткәндә, бөтен кеше аны аңлаган. Гади кешегә просто иске татар телен аңлау кайбер вакытта кыйнрак булган. Әмма дә ләкин бу да бик дөрес фикер түгел. Чөнки авыл сайын мәдрәсә булган. Авыл сайын ул мәдрәсәдә укыган шәкертләр. Ул шәкертләр ата-аналары белән шушы телдә сөйләшкәннәр. Һәм инде менә бу
высокий язык деп әйтергә, высокий культура, Эрнест Геллер әйтмешли. Ул таралган гади кешеләр арасында менә шушы шәкертләр белән. Әмма дә ләкин монда икенче проблема барлыкка килгән. Нишләп татар телендә шундый күп гарәп сүзләре, фарсы сүзләре, төрек сүзләре һәм башка телдән кергән сүзләре. Шура журналында менә әз генә соңрак, менә 10нчы елда дигән башлана зур бәхәс, ул тел ярышы дип атала һәм менә Риза Фахретдин шул Шура журналында басылган менә шушы тел ярылышы бәйгесендә дип басылган әсәрләрне бастырып чыккан аерым китап иттереп, менә ул тел ярышы дип языла, атала. Һәм аның ике нәтиҗәсе була. Беренчедән, иң матур иттереп язучыларның берсе татарча булган. Ну, әйдәгез, кем әдәбиятны белер? Кто всех чище писал по-татарски? 910. А? Як? Я вообще сомневаюсь, что он по-татарски умел писать. Он турок был и выглядел как турок. Юг Индии, все гораздо проще. Ладно, к концу вернемся, там не терпи созагында проясним этот вопрос. Әйдәгез дальше. Икенче нәтиҗәсе дигәк, Риза Фахретдин һәм инде башка катнашучылар бер нәтиҗәгә килгәннәр. Димәк, саф татар телендә гел татар терминнарын кулланып язып булмый. Чөнки гадәтчә шәригатькә кагылган, гыйбадәткә кагылган, гомумән дингә кагылган терминнарның аналоглары татар телендә юк. Һәм инде андый тел димәк була алмый. Менә бу рәсем ул менә шушы тел бәгасының бер дәлил дип әйтергә, бу тагын бер кат әйтәм, шушы яшен журналының икән бу. Һәм инде бу җәдитчеләр дә түгел, яшьләрнең позициясе димәк. Менә монда шушы проблема инде. Менә монда аның нәрсә дип әйтергән әнә? Гарәпчә хутбәнең тәэсире дигән. Димәк, менә монда имам басып тора, ул хутбә әйтә һәм монда ике ни сөйләшеп утыралар. Ике кеше инде дип әйтә. Берсе җылый башлагач, икенчесе сорый, ничә җылыйсың ди. Менә ди кәҗәм үлеп киткән иде. Син ди хайван, нишләп аны монда җылап утырасың ди, мәчеттә кәҗәм үлгәч. Тегесе әйтә ди, менә бәхәтер селкенә ди имамның сакалы ди. Менә гел минем кәҗәмне көтсен. Демәк, моның нәтиҗәсе булай инде. Әгәр дә ди гади халык мәхәлләң аңламый икән синең телеңне, син сөйләгән телеңне, демәк, аларның уй фикерләре әллә кайларга китә дип. Шушы вакытта. Бу инде үзенә карата шундый бер дәлил булган. Әмма дә ләкин, бу дини спор дип әйтергә кирәк, дини бәхәс һәм аның нәтиҗәсен мин дә алдан әйтеп киткән. Киләсе слайд. Менә шушы вакыттан инде дөресен әйткәндә җәдитчелеккә күчәргә була. Гадәтчә безнең фәндә дип әйтергә булмый инде. Безнең халыкта таралган шундый менә фикер, имеш менә җәдитчеләр ул шундый муллы мракабесы урыслар әйтмешли, җәдитчеләр шундый тәрқи итүчеләр, гел прогресс тарафдарлары, һәм инде бөтен ниләрне кирәкмәгән дин калдыкларын мөхиттә конкурстан алып атучылар, яңалык кертүчеләр фәлән төгән фәсмәтә. Менә шундый, менә Камал дигән язылган, күрәсезме, Галиәскәр Камал дигән ясаган рәсемне, белеп торыгыз. Моның язуы булай: Ишан хәзрәт фатихасы тәрқи ителгән мәктәп. Менә бу иске күренеш имеш, менә мәдрәсә, балалар укымыйлар, әнә хоккей шәйбер уйныйлар, мәдрәсәдән әнә кәҗә чыгып тора. Имештер, менә шундый бер күренеш. Следующий слайд. Әмма дә ләкин бу бик үк дөрес түгел. Дөрес тә түгел, бу аңларга кирәк. Алай иттереп, бу проблемага карарга ярамый. Чөнки бу җәдитчелек белән кадимчелекнең каршылыклары, ул беренчедән ул киңрәк булган,
оқу оқыту проблемасыдан бір яқтан. Екінші яқтан ул бір культура кішілері. Алар бір-бірсін таныған һәм бір-бірсін ғүләмә буларак кабул иткәннәр. Демек, алар арасындагы каршылыклар, алар шул ук Нур газетасы, Йолдыз газетасы 1907 елда аларга сорау биргәннәр. Бер мәдрәсә шәкертләре булай дип әйтәләр. Менә ди кадимчеләр ди, менә ди җәдидчеләр ди, бөтен кешеләр ди, туда-суда әкият, ә без аны аңламыйбыз ди. Мәдрәсә шәкертләре сорыйлар. Ул нәрсәсе ул? Ни аермалары бар алар? И Йолдыз газетасы булай дип әйтә. Аларның ди үзара низаклары ул ди итәгать өчен, безнең итәгатебез өчен һәм насихатлы сүзләр генә булып калалар. Чөнки алар барысы да әһл ислам ди, һәм ди алар арасында андый капма-каршылык, ни дә күрсәтергән юк ул. Һәм инде менә шушы каршылык ул беренче очракта матур әдәбиятта туган. Ул димәк инде менә Камал, Тинчуриннар, Совет чорында бастырган әсәрләрендә күп очракта шул заманны, инде ул политика беренче очракта, шундый караңгы бер ниндидер белән ужас итеп күрсәтәләр. Чөнки үз заманы өчен ул алай итеп хис ителмәгән. Алай итеп аны хис итүчеләр булганнар Фатих Амирхан белән Абдулла Тукайдыр. Алар өчен ул дөрестән дә кап-караңгы бер булган. Аларның үзенең проблемалары бар. Һәм яшьләр тарафыннан аларның гадәтчә бөтенсендә яшьләр дип әйтәләр, менә шушындый кызык рәсемнәр чыгарылган. Менә монда язылган ысул кадимче пивнойда. Менә шактый гына һәр проблеманы реальный временда да әйтәләр. Язалар, менә ничек эшкәннәр фәлән төгән фәсмәтән. Менә бу вакытта мин инде анда да язып чыкканым. Ул нарратив стратегия. Димәк, син культурный бәхәстән чыгып китәсең, сам дурак дигән сферага һәм шушындый рәсем ясыйсың. Менә була ул кадимче. Бер нинди дә аргумент кирәк түгел монда, ясыйсың хәтәр карикатура, исерек сул кадимчене. Вассалам шуның белән. Илдар, беләсезме нәрсә искә төште? Теге Тинчуринның ялгышмасам, теге безнең шәһәр серләреме? Шул әсәрдәге кебек. Менә монда икенче караш. Бу инде димәк шактый озак кына вакыт шушы яшьләр җәдидчеләрне үзләренең тарафдарлары дип таныйлар. Әмма ләкин ни таралгач, Иттифак al-Муслимин таралгач, алар күп очракта җәдидчеләргә дә каршы карикатуралар чыгара башлыйлар. Һәм мәсәлән, Муса Бикиев кайындан да уже суланда әтәштә, ишектә, хайванда әле нәрсәләр язып торалар. Һәм инде менә шушының бер күренеше. Менә монда димәк бер нигене абзый Европалача кигән әмәләгән аның төбәтәе бар. Димәк бу татар кешесе, бу җәдид кеше чыга рестораннан, аның белән значит шундый бер мотор гына бер туташ дип әйтергә кирәк. Аның астында булай дип язылган. Димәк бу җәдид әфәндем, бу апаңа булай дип әйтә. Мин ди сезнең арттан дөньяның, теге дөньяга барга әзер ди. Ничек ди алай җирәккә барга? Монда гына ди, күршүранда гына ди. Опа кайтарып әйтә инде. Менә димәк бу икенче низакның өлеше дип әйтәйек. Менә җәдидчеләрнең образы һәм кадимчеләрнең образы. Әмма ләкин тагын бер кат әйтәм, алар үзен бер-берен тең кеше дип таныганнар. Димәк бу система верификация системасы алар өчен эшләгән. Анда дөресен әйткәндә ике генә фигура булган, бик одиоз фигура, һәм аларны күп очракта бөтен гүләмә кабул итмәгән. Аның турында генә соңрак сөйләшәбез. Следующий слайд. Менә монда хәрәкәт итә кайбер шәхесләр. Бу шәхесне кем белә? Дөрес, Максуди кем әйтте кычкырып? Молодец, Ахмед Хади Максуди. Ахмед Хади Максуди кадимче җәдидче. Салана җәдидче, әмма ләкин аның китапларын кадими мәдрәсәләрдә дә кабул ителгән. Аның ничек дип әйтим инде? Бер ул учебник түгел инде, бәләкәй генә шушындый, ул әлифба дип әйтергә кирәк. Мугаллим әүвәл, беренче укытучы дигән сүз. 1 миллион 600 дәнә тиражы белән таралган. Аннан да күп басылган ниләр, пособийлар юк әле һаман да, минем белгәнемчә.
Әйме, аны кабул иткәннәр полностью. Әмма дә ләкин ул шушы ысул җәдидә тарафдары булган. Демәк, шушы буквенно-звуковой метод дип әйтәләр аны хәзер. Һәм инде йөзенә карасаң, инде дөресен әйткәндә бу шипши җәдид. Беренчедән аның фәсе бар. Шалма түгел, фәс. Демәк, бу җәдид. Әгәр дә без ышансак ниләргә, шул юмористик прозага. Следующий слайд. Монсы кем шалма кигән? Галимҗан Баруди. Җәдидче, кадимче? Тоже хороший вопрос. Перед вами авторитетный суфийский шейх. Часто мы слышим, что суфии были противниками, и вообще члены тариката были противниками джадидов. Вот не совсем. Илдар, синең сүзеңә кайтсаң, үзе ничек билгеләгән ул? Яки андай Алар билгеләмәгәннәр үзләрен. Яшьләр билгеләгәннәр. Яшьләр өчен алар максималист булган, алар өчен ул мөһим булган. Менә мин җәдидче булай. Йырлык бит. Алар өчен тагын бер кат әйтәм. Алар бер гөләмә, бер культурный ландшафтның вәкилләре булганнар һәм элементлары. Аңлашыламы? Бу кеше нидә Казанда атаклы мәдрәсәләренең берсенең, иң атаклы мәдрәсәнең берсенең мөдәррисе булган. Бер генә момент бар, 1905 елдан соң аны шактый гына тәнкыйть итә башладылар. 1908 елда Алматылар. Ну, алар Апанаев белән анда замутили. Ну ладно, это не важно. Следующий слайд. Вот, да, бик кызык кешеләр. Берсе Муса Бигиев, монсын кем белә? Бу мыеклы абзыйны. Зия Камали. Менә монда җәдидчелеккә ике караш. Беренчедән әйтергә кирәк, бу кешеләрне дөресен әйткәндә, менә татар гөләмәсе, Идел Урал буе гөләмәсе кабул итмәгән. Особенно где-то 1910 еллардан соң аларны просто подвергли практически остракизму. Икесендә. Әмма дә ләкин алар шактый гына абруй булган аларның, әмма дә ләкин ул абруй шул яшьләргә генә таралган. Беренчедән Зия Камалины әйткәндә әйтеп китәргә кирәк, ул Уфада бик атаклы үз заманы өчен һәм алдынгы Галия мәдрәсәсенә җибәрә, һәм аның мөдәррисе була. Әмма дә ләкин ул мәдрәсәнең шәкертләре гадәтчә имам була алмыйлар. Беренчедән, аларны халык кабул итми, икенчедән, аларның белемнәре җитми. Өченче ягы бар моның. Менә мәсәлән, Казан губерниясына кергән территорияларда Зия Камалины һәм аның шәкертләрен вообще яратмыйлар. Бер ничектә. Алар инде шунда үзенә мәхәллә ала алсалар, шул нидә хәзерге Башкортстан территориясында. Менә булар җәдидче дисәң, булар да җәдидче түләр, чөнки менә тагын бер суфийчылык проблемасын карасаң, менә монда ничек дип әйтим инде. Буларда да үзара низак булган. Зия Камали өчен суфийчылык ул бармактан суырып чыгарылган әйбер. Гел. Дингә бернинди дә кагылышы булмаган. Аңа каршы торган Муса Бигиев. Муса Бигиев ни дип әйткән, нә димем, бер кешенең дә шәкерт, мөриде булмаган кеше, әмма дә ләкин суфийчылык ул менә дигән әйбер. Һәм кеше тәрбияләргә кирәк. Димәк, менә суфийчылык ягыннан карарга җәдидчелеккә ярамый. Икенче яктан карасаң, менә бу ике кеше безнең Ханафи мәзһәбенә дип әйтергә кирәк, шактый ачык тәнкыйть итүче кешеләрдән берседер. Икесе дип әйтергә кирәк инде. Һәм шуңа күрә, чем, как говорится, выше градус экстремизма, тем выше градус экстремизма. Чөнки никадәр буларның идеялары радикальнәрәк була, шулай ук аларга да шундый ук радикаль караш була. Менә мин инде хәтерләмим, Альфред әфәндем ялгышсам мине әзгенә тәнкыйтьләр, аның сүзенә карата, 1-2 ел элек миңа әйткән, Галимҗан бар, юк. Бубиларның берсенең нидә көндәлегендә булай дип әйткән. Значит, буби очраткан Барудины пароходта, һәм булар бу ике әфәндем турында сөйләшү барлыкка килгән, һәм берсен әхле зиндик дигән ул, икенчесен күфр дигән. Димәк, берсе атеист, а икенчесе неверный.
Міне, демек, бір жәдетші, екінші жәдетке, үшінші білен төртінші жәдетші турында шушылай деп айтты. Аңлашыла ма? Чөнки аның бірінші жәдеті, екі жәдетшісі бірде жәдет етіп болып, бұларға қабыл етілмеген үзлер тарафынан да. Аңлашыла ма? Шуңа көре, бұл яқтан мұнда система верификация системасы, ол түп негізде. Демек, сенің фикірің, сенің қияфетің, башта қияфетің, андан соң сенің фикірің бұларға тиіш бәзнеңше. Сен ұзын шеш ұстырып жүрсең, тар киім киіп, сен енді бір нейде мұсылман бола алмайсың, нешек сен бізні үйретесің, мәселен, енді ураза тұтырған. Мұса Бегинің ураза турында сен ертерек қабылдың әлі өзің. Ұзын күндерде руза деген кітабы бар, хаманнан соң енді не шығаның. Оңа бик қуаты қаршы низак шыға, чөнки онда ол раслап шыға, Финляндияларға барып, бүтін біздің планетамызда бүтін жерде де күн білен түннің әйленіші ғадеттегіше болмай, һәм шуңа көре оларда имеш онда яртышар ел була күн, ондан соң яртышар ел була түн. Шуңа көре рузаны тұтмақ фарз әйбір түгел. Демек, оны тұтарға ярый, мәселен, қыз жеткеш, мәселен, ниетің болғайш, сен аны нетесің индезгіне. Есе Мәккә вақыты білен. Анда немножко новое место, новая версия, мен ондай модернға кірмеймін. Айда қазір, Зайнулла Расулев. Зайнулла Расулев, қадимше, жадимше? И что, Зайнулла Расулев, жадичілік нәрсе, исімде тоғылған үстілі жадичілік. Сен Тәбрис Яруллин, сен кім алса? Қадим. Бұл кіші, мен білмеймін мұны нешік білгілерге. Әу? Бұл Барудинің мүршиде, һәм енді аны көп ұшырақта жандарымлар духовный король татар деп атағанлар. Ол Троицкийдің бір имамы болған, һәм 1000, қазір не даст собрать мне здесь, Евгений Хамидов присутствует. У него статья есть про эту тему. В 1911, по-моему, году у него выходит статья, они втроем выпускают ее, Ахун Троицкий и 2 имама вместе с Расулевым. Она называется «Улама Троицка и новый метод». Сулы жәдиде. Демек, Троицкий ғылемесі һәм сулы жәдиде. Һәм бұл енді статья түгіл, енді бұл дұрысын әйткенде фәтвә. Демек, шушы 3 имам жазып шығалар, шоқтан да енді 2 предложения на самом деле важно. Алар бұлай деп айтылар. Динге бір неде қаршылықтары жоқ сулы жәдидені. Һәм сәләфлар заманындағы болған динге де қаршылық жоқ. Шуңа көре бұл халал әйбірдір. Приблизительный смысл. Шуңа көре мәселен әйтірге олай әйтіп болмайлар. Міне бұлар жәдитлер, бұлар қадимлер, һәм оларны қопма қаштырып, қопма қатышып, орғаны мәселе, айы. Шундан бір нәтиже туя. Екі нәтиже туа. Біріншісі, өз белгілеу процесі, өз белгілеуінің формулашу процесі, ол шақты ұзақ болған татар халқы. Һәм мәселен менің үшін қазіргі татар милләті ол ұйышқан 20-ші ғасырның ортасынан 2-ші ортасында. Екінші проблема. Көп кіне ұшырақта шушы верификация һәм аның қойбір аспектлары олар біз білген әйбірлерге, біз білген проблемаларға яңа қараш көрсетелер. Шөпке көп ұшырақта ғади кіші шушы әйбірлерге қараған позицияда шушы мисконцепция позициясынан. Демек, бұл біздің кішімі, бұл бізге қаршы кішімі. Черная и белая, конкретная позиция. Все, рахмат бекзор. Сұраулар? Сұраулар бар еді, по-моему. Неше сұрау? Әйдейді шатаға. Да, кстати, вот, меня қобызық зәлі бәйбірін. Ильшат Афенди Гимадиев, Зия Камали білен Мұса Бегиевнің суфишілік турында язып шыққан кіші.